Хәрәкәтләр муеннан. Белми дә каласың, әллә каяп кереп килгәннәрен. Нәрсәгә кирәк ул безгә? Безнең дин әһелләре өйдән өйгә нитеп йөрмиләр. Э, ислам динен итеп теге таратып, извиняюсь инде. Аны нәрсә бит инде ул бездә. Э, никах укырга, теге балаларның исем кушырга, анда теге җеназ э, ритуаль услугалар уздырырга. Ансы бар, алар бернәрсә дә каршы юк аларга. Ә менә теләсә кем теләсә йөреп теге мин дин әһеле дип өйдән өйгә йөреп нәрсәдер сөйләп йөрүчеләр, аларга чик куер. Ә? Офисларга подъездда йөриләр ич. Әйе. Кемнәр алар? Каян килгән алар? Бездә бит төрле кешеләр бар, төрлечә укый торган. Була башласа инде, махом без аны кирәк булса итеп куябыз, теге төзәтеп куябыз. Игътибар белән укысагыз, анда менә без бит инде татарлар нәрсә белән куркабыз? Без татарлар мәчетләргә бик э, инде Җөрмәгән чиракта без аларны үзебез өйгә чакырабыз. Анда безнең дин әһелләре үткәрәләр төрле исем кушулар анда, туйлар анда, башка гореф-гадәтләрне. Менә шуларга чикләү булмас микән, чөнки анда язылган теге йортка үткәрергә ярамый дип. Ләкин бу кагыла бары тик менә шушы миссионерлык эше белән шөгыльләнгән дин әһелләренә генә дә. Шуларга гына. Ә безнең законында шушы безнең дин әһелләренә йортка килү чараларын үткәрү сакланып калган дип әйтәсем килә. Ну, Миңтимер Шәрипович, ул бит инде гел безнең олы кеше буларак, безне гел саклап торырга тырыша. Олы кешеләр һәрбер нәрсәгә бит инде алар шикләнебрәк карыйлар дип әйттемме соң инде. Бәлки, ул, ул аның, мин аның фикеренчә аңлыйм. Безнең бит инде шушы законны тормышка, канунны тормышка ашырган вакытта Аны аңламыйча, аның теге нәрсәгә юнәлдерелгәннәрен аңламыйча, кайбер очракта теге таякны катырак боргычлап куя торган кешеләребез дә бар. Ул инде бу үзенең фикерләрен менә иң беренче чиратта шуларга карап әйтелде дип әйтәсем килә. Барыбызны да бераз айнытып җибәргә димме соң инде? Мин шуңа күрә аның фикерен дөрес түгел дип әйтүдән түгел, мин тек инкарламыйм. Миңа әйтеп тә карадылар инде, аның сез менә яклап әйткән очракта дип. Мин ниндидер закон яклаудан түгел, ә бәлки аның каралган тәгълиматлары ул менә безнең шушы курыккан мәсьәләләребезгә тими, кагылмый дип аңлатасым килә. Владимир Путин моңа кул куячак дип бу канунга, әйеме? Әлбәттә, менә бит мин сезгә әле генә әйттем, менә мин ниндидер теге куркыныч юлларын күрмим. Анда да бит миссионерлык эшен җабытырга, җабырга димәгән. Ә әгәр шундый эш була икән, Сез аны законлаштырыгыз, ул эшчәнлегегезне, регистрациягә алыныгыз, нинди дин оешмасыннан сез кем, вәгазь белән йөрисез икән йортларга, кәгазегезне алыгыз дигән фикерне әйтелә. Бу менә башка читтән килгән дин, дини оешмаларга, дини хәрәкәтләргә дип әйтәсем килә. Безнекеләргә ул кагылмый.